Сәлем достар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қорайсыз һәм мин ең сәләтле алып барушы мұнда. Рүзәл Әхмәдиев сізні сәлемлейді. Инді тапшыруға келгенде біз бірде бәйлі болмаған вақиғалар һәм фактлар арасында логик ілімтәлер ізләп музыкаль сұрауларға жауап іздейшек біз һәм командалар ярдәмендә әлбәттә ул жауапларны һичшиксез табарбыз. Әйнді тапшыруда жиңәр үшін яхшы кәйф, музыкаль эрудиция һәм тапшыруның исеменнән күренгәнчә түймәгә тиз, җитез басу кирәк булачак. Башлыйбыз. Тапшыруыбыз бәйге рәвешендә баргач, әлбәттә командалар бар. Әгәр дә совет фильмнарында аны таныштырсалар, булайрак әйтерләр иде мөгаен. Спортсменка, певица, крешинка и просто красавица. Крешин җырларын җырлап, бөтен халыкны ул җырларга гашыйк итүче бик күп, бихисап конкурсларның лауреаты Татьяна Ефремова. Сіз аурумысыз. Һәм аның янәшәсендә искиткеч талантлы, яшь кенә булуына да карамастан, дәртле җырларны һәм моңлы җырларны да шул ук вакытта яратып башкара алучы искиткеч сәләтле җегет Сәйлән фестиваленең 3-нче сезонының җиңүчесе Кәрим Галиев. Икенче команда белән танышыр алдыннан мин аларга карадым да, гомумән мин үземне Петров бәйрәмендә кебек хис итә башладым, чөнки бу якта да искиткеч сәләтле егет халык җырларында, эстрада җырларында җиренә җиткереп башкара алучы Яңа Йылдыз музыкаль проектының финалисты Игорь Дмитриев. Һәм инде аның янәшәсендә инде безнең кызыбыз Шаян ТВ кызы, шулай ук Сәйлән фестиваленең 3-нче сезонының җиңүчесе, финалисты Марьям Җаббарова. Сәлем! Командалар белән таныштык һәм хәзер берничә мизгелдән белербез. Кайсысы иң музыкаль һәм түймәгә тиз басучан микән? Командалар алдында беренче сынау, ул да булса сүзсез җыр дип атала. Ихтибар, командалар, экранга карыйбыз. Әгәр дә фикерләр булса, шул исәптән басаласыз. Юынырға душ. Син минеке, bu нәрсе аңлатың икән? 3-нче рәсем. Кайыш? Кайыш түгел бу. Әйдәгез рәсемнәр буенча. Рәсемнәр буенча барабыз. Су. Кайыш. Душ, душ. Душ. Син минеке генә. Минеке, Минеке. Яки мой, анда беренче. Анарысын ябык. Бил, бит. Ябык, бил. Кайыш. Кайыш, анарысын таза. Ага, әйдә. Ах, душа мой, билдә кайыш бушамый. Әфәрин. Әфәрин дип аңлатып бетердегез миңа. Инде. Мин инде беренче вакытта булышам, сезнең дәрәҗәгезне бәйләргә кирәк бит. Шулай да мин инде артык сезнең өчен шатланып та куйып куйдым. Әйдәгез дөрес җавапны баштан тыңлыйк инде. Билдә кайыш бушамый. Билдә кайыш бушамый. Әйбәт бит инде, димәк тормыш яхшы бара, кайыш бушамагач. Әйе. 1-0 әлегә исәп. Борчылмагыз әле баштанда гына. Монда иң мөһиме мантыкны, уенның, турның эштәлеген аңладыгыз. Менә аңладыгыз. Менә аңладык. Менә хәзер аңладык. Сон булып куймасын. Әйдәгез икенче рәсемнәргә карый, икенче биремгә күчик. Алма, тулы, кисәбез, Ага. Әкрен генә. Бер алманы 5-кә бүләйек, дуслар булса, шуны булса синең өчен үләрлек. Дуслар булса, шундый булсын синең өчен үләрлек. Бу сүзләр вообще күп җырларда бар. Әйе, без моның теләсе кайсын кабул итә алабыз. Ләкин инде беренче әйткәне ничек иде сезнең? Бер алманы 5-кә бүләйек, аннары икенче вариант. Бер алманы 5-кә бүләйек. Бербез өчен бербез үләйек. Әйе, аннары дуслары булса, шундый булсын синең өчен үләрлек. Аха. Яхшы, сезнең аны дусларыгыз бармы? Бар, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Яшәсеннәр.
Дип жырлаған безнең атайлар, дип жырлаған безнең бабайлар. Син бит теге шундай опера җырларны башкарасың. Бер алманы бишкә бүлгәннәр, берсе өчен берсе бүлгәннәр. Димәк, җавап дөрес, без аны кабул иттек һәм исәп бергә бер. Менә инде 3нче сорау бар бит ул. Хәзер инде әлеге турда кемдер, кайсыдыр команда алга чыгачак һәм әйдәгез, киләсе бирем моны хәл итәчәк. Biz Ali Kerim bile uyanmadık. Standart. Мансауырак. Бас әлі станокка, станнары станда, бас әлі станокка, станнары станда, сенің үшін генә яшин, сенің үшін генә яшин, шушы татары станда. Дәле дұрыс түгел. Юк, барсы да ибәт. Жыргыз искиткеч, тавышыгыз таң калырлык, төс кыяфәтегезне әйткәндә юк инде. Ләкин безнең Шаян ТВ җиһазларын саклагыз әле зинһар. Ярар, әле басылмады дип торам. Шулай да җавап кабул ителде. Бас әле станокка. Дип җырлый башлады ул. Хәзер дөрес җавапны ишетәбез. Бас әле станокка, станнары станда, сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә яшим, шушы Татарстанда. Исәп әлеге турда уянганнан соң, кагыйдәләрне аңлаганнан соң, инде 2 балны рәттән алдылар Татьяна белән Кәримнең командасы һәм исәп 2-гә 1 булды. Шундый исәп белән без 2нче турга күчәбез. Безнең 2нче тур Окей Гөлгенә дип атала. Гөлгенә исемле кыз сезгә сораулар бирә. Гөл ниндидер җырлар эзли. Әйдәгез, ул кызга ярдәм итик әле. Хәзер сез җырның эштәлеген ишетәчәксез, ә инде җырның оригиналын, җырның сүзләрен җырлап бирсәгез, бу безнең тапшыруга нәкъ урынына утыра. Әйдәгез, тыңлыйк Гөлгенәнең 1нче биремен. Окей, Гөлгенә. Русларда Рыжий из Иванушек булса, бу җырны үзебезнеке Рыжий из Татарстана башкара. Ни өчендер җырда кызларга киңәш бирә. Камыр ашамаска, иренне кызылга буярга. Стоп. Биюпәрия Илгиз Шейхразиев җырлый. Бу биюпәрия, чоты ашама. Бер-ике көн камыр ашама. Короче, мен шулай. Һәм шундан соң авырлык башлана. Бигавар ул камыр ашамаска. Әйе. Өч атнадан кил дискә түккә. Җавап кабул ителде. Җавап. Кәрим, сез юкка гына сары киемнәр киеп килмәдегез инде. Әлбәттә, хәзер дөрес җавап яңгырагач, әлеге җырны чоты түгел, ә инде менә сүзләрен белгән кебек җырларга мөмкин. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Чоты там. Бара иң җиңел сүз чыннан да биюпәри булган икән. Инде хәзер сезгә мөрәҗәгать итәм, сезгә бөтен булардан куып җиңү флюидларын сезгә җибәрәм. Әйдәгез, 2нче биремне Гөлгенәдән ишетик әле. Окей, Гөлгенә. Бүген бик моңсу бер җыр тыңладым. Башкаручы вакытның үтүенә бик борчыла ахрысы. Сыңдыр шул инде, язмышлар шулдыр. Стоп. Язмышлар шулдыр, сыңдыр шул сыңыдыр. Филис Кахиров. Бигүк соң Бигүк соң түгел инде. Әле бит әле сезнең тагын бер алда турыгыз бар. Һәм әлеге турда да тагын биремнәр бар. Җавап кабул ителде. Сыңдыр шул сыңдыр, соң кабул ителмәде, вакытында кабул ителде. Сезнең өчен тимәгә басу соңрак булды. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әйдәгез, безнең Гөлгенәдән тагын бер бирем булырга тиеш, тыңлыйк әле шуны.
Окей, Гүлгенә. Ох, яраткан башкарышымның җыр исемен белергә иде. Яратам бу кызны. Андагы керәшен дәрте, андагы... Ой, даже білмеймін. Yok, bunda kreşin kızları bitinde var bir нәрсе дейсің де. Әле сен өзің турындағына ойдың. Но kreşin kızları көп. Kreşin kızları жырлый тұрған kreşin. Ләкин Татьяна Ефремова. Но мен бәрібір өзім деп үмітленіп қалам, конечно, Татьяна Ефремова деп үмітленіп. Мұнда бит әле сенің турындағына болса да сөз барды, бит. Жыр турындағы бір сөз болмады. Әйе. Сен бір кіне жырың өне? Жоқ. Әйе. Әнеде жүрсің? Әдегі сен одан тыңлайбыз. Яңа жырым иделләре булырга мөмкин. Тихо гуляй булырга мөмкин. Шуларның икесенең берсе булырдыр дип уйлыйм. Біз бірсен генә кабул ите алабыз бит инде. Аха, монда ханичек уйланайым да. Біз тыңлап бітіре алабыз. Әйе. Ләкин монда... Біз жауап бере алабыз. Ай, сіз де жауап бере аласыз. Біздің қазір тағын бір тапқыр тыңлап. Аңа жырла дип әйтеп торасы килә. Стоп. Тихо гуляй, мой милый. Тихо гуляй, мой милай. Потому что жырла дейсіз сіз, мені жырлаймын. Әйдәгіз тыңлап қарайын әлі. Yok, айдағыз, мен сізді тыңласым келе мұнда көбірек. Әйе. Біріні гіне түгілі ләйкені, ай-хай, тихо гуляй, моя милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Жырла дейсіз сіз, мені жырлаймын. Біріне гіне түгілі ләйкені, ай-хай, тихо гуляй, моя милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. O cevap kabul etildi, hem ol dürüst bulup çıktı. Julamağız, bir nesi de eli hal etilmedi, tağın bir turumuz var. Hem elege turda ikiga bir hesabı bilen biz işinci turga köşebiz. Ortadan alga dip atala bizning elege turumuz. Hem indi hazır biz meşhur jırlarını bu ışırakta, bu retro мәхәббәт турында жырлар. Менә шул жырларны командаларга белергә кирәк булачак. Арттан алга туры беренче биреп тыңлыйбыз. Стоп. Яраттырга килдек без бу җиргә, яратмыйча безгә ярамай. Венера Ганиева җыры. Карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бер нигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамай. Җавап кабул ителде. Венера Ганиева мәхәббәтсез яшәү ярамай. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Афәрин. Бер нигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамый. İşlep qarayım. Жыршысын біләмін оның. Айдар Галимов. Жыршысын біз де білеміз. Жырыңына біліп те алмаймыз. Айдар Галимовның мәхәббәт турында иң мәшһүр җырларының берсе. Сен минем жанымның яртысы. Сен минем жанымның яртысы. Яшисең йөрәгем төбендә.
Nur silip barasың yılıma. Balqисың көңілім төрінде. Hazır Tatyana stilinderak. Min seni ömrüm boyuna Aşıqlap bararmın jillerge. Jillerden. Dürüst bulmasa da indi bulay jırlağaç, biz qabul etəbiz. Belki dürüstə bulub koyuğu var. Aydar Galimov, sen benim canımның yortası. Aydagız, tınlayız. Aşıqlap bararmın jillerden, özüm sen barası yıllarım, vururmun min köpürdüllerden, min seni ömrüm boyuna, aşıqlap bararmın jillerden. Bulabit. Meryem, Timega bastırga yarayamı sana da. Ayaldı tutturma yeme. Yarayım mı? Yarayım. Çünkü sana tur, Halit keş tur, ayda gıstanlıyız. Nedir Türk jürüp ben? Uçurşısın bilen miyim onun? Әйе, сенің білен сыңғарада еш ұшырашқансыңдыр. Шәхіс, büyük şəxs, xalqımızın büyük şəxsi. Birinci şiratda автор. İkinci şirat... İsmi Z harfine başlanan bilmem. Z harfine başlanan ismi. Familiyası H harfine başlanan. Familiyası H harfine başlanan. Indi bu halde. Yok men yazırın bilmeyeyim. Anın indi biz en məşhur jırlarının birsin qoydu. Әйдәгез менә шулай. Ең мәшһүр. Ул гүл нәрсәдер һәм сорау белән мөрәҗәгать итә. Югалтасың килми. Килми югалтасың. Җирдә кыябу. Нинди зыхасың ул? Зуфар Харединов. Хакимов. Иә. Зуфар Хакимов. Bu әйе бераз башкарак әйе. Сабылды сиңа бүген. Bu dünyadan tuydun мәллә. Сайрый җәен кышын. Сайрый Ни булды сиңа бүген? Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кышын. Bu dünyadan tuydun мәллә. Сайрый җәен кышын. Ни булды сиңа бүген? Дөрес булды. 2-ге 1 исәп. Әйдәгез, дәвам итәбез. Тыңлыйк әле киләсе җырны. Белешләре юктыр әле гейме? Yok. Стоп. Индир Восточный, может быть. Ул былай гына басып куйды. Ниндидер шарык җыры бит. Әйе. Теге ничек әле Даниш Шарафетдиновның бер җыры бар. Гүзәлем, азлы шарык шәшәгем, гүзәлем, шул түгел малай булды. Тагын нинди Әйе, монда бу ретро җыр булса да, ләкин инде ул менә хәзер күп кенә җырлар кебек яңартылган һәм инде аны әйе, яшь җигет башкара. Ну, тыңлыйк может. Бик акыллы кешедән акыллы фикерләр. Или уже ярамый. Ярый, әлбәттә ярый, монда Кәримнең яшьлеге белән әле ул бик ашыгучан җигет. Шуңа күрә әйдәгез тыңлыйк инде, тыңлыйк. Филис Кагиров түгелме бу? Yok, Filiz Bakırov түгел bu. Айдар Нур, ой, Айдар Сулейманов. Айдар Сулейманов. Записьте каян икәнен дә аңламыйды. Нинди җыр икәнен белмәй. Тизрәк бас. Сиңа да басырга ярый. Әйе, сиңа да басырга. Тизрәк бас.
Басып жырла деп айтмакчы боласың, мені мындай жырларны басып жырларға керек. Менімше бұл өзгеріш. Тоқтады. Өзгеріш жилінді. Өзгеріш жилінді. Өзгеріш жилінді. Ретро жыр. Руслан Сайфудинов жырлы деп ойлайым. Нәрсе дұрыстың, что ли? Жоқ, мен тігі шоққа тұп отырам әлі. Сіз дұрыс жолдан барғаныңызға. А вот нендей жерінде қазір Карим айда. Карим айда, сен бастың жауап тұт. Тоқта. Нендей жерінде. Андай жер жоқ. Қазір ретро жыр. Руслан Сайфудиновның тоқтады. Логика бойынша барып қараймыз. Дейдім, мен. Мантык білән дос кіші бет, енді сен әйбет. Если бұл ретро жыр, так, ретро жыр, мәхәббәт турында. Руслан Сайфудинов. Руслан Сайфудинов. Білсең, нәрсе басып тұрасың. Әйдәгіз біз айтып қарайық, біз может білеміз. Әйтіп қорырға мүмкін әйе. Қарасынар енді. 1, 2. Пополам поделим бабар. Пусть норм, пусть будет. Қойдағына өзің. Қойдағына Қойдағына өзің көз нұрым. Қойдағына өзің. Қойдағына өзің. Көз нұрым. Әміні қазір ол ответ болса, әміні біз не ішлейбіз? Біз бетқа көз нұрым дейдік, өзгері жер дейдік. Жоқ, біз бастық, әсіз жырламадық. Жоқ, біз бет бастық, біз еді мұнда Карим әлі 2-3 тапыр бастық. Ну, әгер де шулай болса, екекізге де бал береміз. Әгер де қазір дұрыс болса. Сіз өзгері жел дедіңіз, Руслан Сайфудинов дедіңіз, сіз енді көз нұрым дедік. Көз нұрым деп жырлап жібердіңіз. Нектір, міне, Игорь көз нұрым жырын нең қорап жырлады. Мен шунда ғана қорқып кеттім. Татьянаға қорап жырласа дұрыс әлі. Әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлайық әлі. Әлігі жырдансың, сізге де бір бал береміз, сізге де бір бал береміз. Әфәрин сізге, һәм сізге. Әйдәгіз, біздің әлі тоғын бір жырыбыз қолды, шуны да тыңлайық енді, тыңлайық. Әйдәгіз. Бұлыт? Стоп. Отқа сал, суға сал, сен мені, өзіңді бірдірлеп яналы, өзіңе болмасаң болмасын, жанымда яз болып қалалы. Энергия жейіп тұрды. Әне, сіз құяшыларда міне бұлай жейді. Міне бит Рүстем Закировның жырын ифтарай қоясы болған. Энергия жоқ еді әлі ол уақытта міне бұлай жейді. Әйдәгіз, тұғылық дұрыс жауапына дұрысымен айткенде. Утқа сал, суға сал, сені мені, өзіңді бірдірлеп яналы, өзіңе болмасаң болмасын, шанда яз болып қалады. Утқа сал, суға сал, сені мені, өзіңді бірдірлеп. Енді әфәрин Рүстем Закировның үлмәз жырларының бірсін білдігіз. Һәм инде әлеге турда һич шексіз сезнең җиңү. Инде әлеге гомум нәтиҗәне беләсегез киләме? Әйтмибез. Әлеге әйтмичә торабыз, чөнки берничә мизгелдән без аны сезгә һәм тамашачыларга әйтәчәкбез. Дуслар, исәп бик кызык. 6-га 6. Менә шундый исәп белән без инде тапшыруыбызны ахырына якынлашты дип курыкмый әйтә алабыз һәм сезнең белән мөхтәрәм тамашачыларыбыз сау булашабыз да матур җырлар җырлап, аларны тыңлап, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар!